Резидә Зарипова. Йылдызларны кем кабызган? Кайчандыр бик күптән борынгы төрки халыклар ышануында күктә бер йылдыз да булмаган. Бары бер кояш булган. Шуңа күрә көндез якты, ә төнлә хәтта үз кулыңда күренмәслек дөм караңгы булган. Күктә аллалар яшәгән. Көндез алар җирдә ни булганын барысын да күргән. Ә төнлә аллалар хайваннарның төнге караңгылык белән файдаланып, ничек бер-берсенә ташланганын, ризык урлашканын, бер-берсенең ояларын җимергәнен күзәтеп торган. Иртән барсына да төнлә булган тәртипсезлекләр өчен шактый эләккән. Хайваннарның күбесе шулай итеп үз эшләрен югалткан. Әлбәттә, кайсыларыдыр төнлә күрергә җайлашкан. Андый хайваннар һәм кошлар әле дә җир йөзендә яши. Мәсәлән, песиләр, керпеләр, ябалаклар һәм ярканатлар. Алар төнлә ауга чыга, ә көндез күбесенчә йоклый. Ул вакытларда кешеләргә бик тә авыр булган. Төнлә алар йырткычлар ташланмасын дип мәгарәгә яшеренгәннәр. Хайваннар мәгарәгә керергә курыксыннар өчен кешеләр бик акыллы нәрсә уйлап тапкан. Алар борын эченә махсус таякчыклар тыккан. Нәтиҗәдә шаккаткыч көчле гырлаган тавыш барлыкка килгән. Күз алдына гына китерегез. Берәр юлбарыс мәгарәгә кергән дә ди, ә аннан дип көчле аваз яңгыраган. Кая эләктем мин? Бәлки бу миннән дә куркынычрак берәр хайванның оясыдыр дип уйлап, куркуыннан башка әйләнеп кайтмаслык итеп, мәгарәдән пуля кебек очып китәргә мәҗбүр була бу йырткыч. Ә сез кешеләрне булай гына гырлый дип уйлыйсызмы? Юк. Бу сыйфат аларга борынгы ата-бабаларыннан килгән. Күпме кеше гомерен коткарган бит ул, гырлау. Шулай булгач, гырлаган кешегә үпкәләмәгез. Бәлки, аның гырлавы сезнең бабайның бабасының бабасын, яки әбинең әбисен коткаргандыр. Кеше ут табарга өйрәнгәннән күп нәрсә үзгәргән. Ут яктылык, җылылык һәм куркынычсызлык хисе бирә. Йырткычлар да уттан куркып торалар. Күктәге аллалар кешеләрнең утны ничек саклаганын, аның аларга ничек ярдәм иткәнен күргәннәр һәм уйга батканнар. Безгә дә кешеләргә ярдәм итәргә кирәк. Тик ничек моны эшләргә? Дип киңәшкәннәр. Аллаларның берсе булай дигән. Күгебездә ут алласының кызы, искиткеч йолдыз бикә яши. Аның бакчасындагы сукмакларын миллионлаган якты йолдыз яктырта. Шуңа да аның бакчасында һәр вакыт якты. Көндез дә, төнлә дә
безнең җыелышка Йолдыз бикәне чакырырга һәм аңа җир йөзенең төнге күген яктыртырга кушарга кирәк. Көн уйлаган Йолдыз бикә бу турыда төн уйлаган һәм икенче көнне уйлап тапкан. Бакчасындагы сукмаклардан бар йолдызларны җыйган да ярдәмгә бакчасында яшәгән дустын Айны чакырган. Йолдыз бикә айга менеп атланып, күк йөзе буйлап йолдызлар таратып очкан. Төрле якка таралып алар тагы да катрак яна иде. Ул шулай бик күп төннәр эшләгән. Аллалар аның эшенә бик сөенгән, мактаган. Алар аны ут аласының кызы Йолдыз бикәне Йолдызлар алиһәсе дип атаган. Менә шул вакыттан алып күктә йолдызлар яна башлаган. Карагыз әле, һәрбер йолдызның үз төсе бар. Зәңгәр су төстәгеләре иң яшьләре. Шуңа да алар иң кайнары. Бераз зураклары ак һәм сары төстәгеләр. Ә менә салкын һәм боз кебек суыклары кызыл һәм кишер төсендә була. Төрле төсләр белән ялтыраганнары иң күңелле йолдызлар. Кешеләр кебек үк йолдызлар да туалар, яшиләр һәм үләләр. Йолдыз үлгәндә ул күктән төшә һәм шул вакытта тизрәк теләк теләп калырга кирәк. Ул һич шиксез тормышка ашар дип кешеләр әле дә ышана. Шулай итеп, ай гомерлеккә күктә яшәп калган. Һәр төнне ул йолдызларга карап хозурлана. Алар белән йолдызлар телендә сөйләшә икән. Аңа күктә яшәргә кызык. Йолдызларга бит гомер буе хозурланып карарга була. Сезгә кечкенә генә бер сирне ачыйм әле. Ул инде 10 миллион ел буе күктәге йолдызларны санап чыгарга тырыша, ләкин берничек тә санап бетерә алмый. Күктәге йолдызларның күпме икәнен бары тик йолдызлар алиһәсе Йолдыз бикә генә белә. Әмма бу мөһим түгел. Ә иң мөһиме шул: йолдызлар белән ай яктысында кечкенә балалар һәм җәнлекләр үзләренең әниләрен дә, әтиләрен дә күрә ала. Ул вакытта аларга куркыныч та булмый. Әнисе белән әтисе үзләренең нәни балаларын куркыныч янаса һәр вакыт саклап кала алачаклар. Укыды Гүзәл Шәмәрдәнова.